Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtaram Müslüman kardeşler, Allah Teala cuma günlerimizni, şulay ug'zlik ag'daylarimizni mübarek kıla kursin. Allah Teala indi bizge iki dünya baxtı hem derecesi bire kursin. Hem Allah Teala muhtaram kardeşler hayırlı ibadette kalarga, nuk iman bilen şu gümürlerimizni dinimizge hizmette öterge nasiplar eylesin. Hamdaki kileşi gayetlerimizni Allah Teala korup, Hilhicce aylarını korup, kurbanlar çalarga Allah Teala bizge nasiplar eyli kursa idi. Muhtaram kardeşler, bugün sileşip kitası sözümüz inşallah şunda bir ruhi mesele turunda, ruhi çetrikli mesele turunda, ol da bulsa kılçılık turunda silep kitası kilgen idi. Arat ile biz indi iske şirip alabız, şunday birlerini niçin digende, çünkü iske şirmesen kişi biraz adaşıp gide. Yo'g'olib qola, şolay bir. Hem özünde ol belgili bir şuşu naçar yaman sıfatlarını terbiyeli başlayı. Muhtaram kardeşler, kınçılık nerse sonul degende, kınçılık ol başka kişide birer aybirini görüp, sinde bulmagan aybirini görüp, hatta bulgan aybirini görüp de şolay bir. Bu indi kızığı. Lakin kızığı iki türlü bula. Şuşu aybirini özünde buldururga tilew, hem şuşu aybirini ol kişide bulmawun tilew. Bu iki türge bölüne. Kınçılık. Indi kınçılık degen vaqtda biz şolay көздә исәптә тотабыз. Әйтик, хатынны ирне көнләүне дә. Ягъни яратып көнләүне дә biz şunu kınçılık дип атыйбыз татар телендә. Ләкин гарәп телендә буларның бөтенесенә дә аерым сүз бар. Мәсәлән, кешенең әйберенә кызыгы ул хисетлек дип атала. Инде кемнедер яраткан кешене көнләү, шулай бит ул инде башка сүз белән атала, шулай бит инде гарләнә дигән сүз бар бит әле. Шуннан алынган, шулай бит инде дәрсләргә гарләнә дигән сүз аннан алынган, гар ул инде теге көнләшү. Кешедән көнләшү, яраткан кешеннән көнләшү. Ләкин безнең татар телендә буларның бөтенесенә дә бер сүз һәм очрагына урынына карап, инде ул контекст буенча билгеле була, шулай бит шуның белән билгеләнә. Хисетлек дигәндә без гадәттә кара көнчелекне күздә тотабыз. Bu kişi бигрәк хисетле дибез. Хисетле дигән сүз ул инде үзенә күрә явыз, мәкерле, менә шуны да үз эченә ала. Димәк, хисетлек дигән сүз эчендә кешенең әйберенә карап, шушы әйберне юкка чыгуын теләү. Менә моны без татарча кара көнчелек, я булмаса инде хисетлек дип атый алабыз. Кызганычка каршы мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге дөньяда мал арту белән, мөмкинчелекләр арту белән һәм кешеләрнең хәлләре үзгәрү сәбәпле көнчелек тә шулай бит хисетлек тә артты. Менә кай вакытта әйтәләр, авыл җирендә кеше кешегә йөрми диләр. Кеше кешегә йөрми диләр, кеше бозылды диләр. Моның сәбәбе телевизор гына түгел. Шулай бит моның сәбәбе. Моның сәбәбе кешене яратмау гына түгел. Моның сәбәбе көнчелек хисетлек тә. Чөнки элекеге вакытта авыл җирен карасаң, менә элекеге мин фотографияларын карап утырам, анда 50-нче, 60-нчы елгы фотографиялар, анда иләр бөтенесе бер төрле. Шул ук агач капка бөтен кешедә шулай бит. Буяу ул вакытта әллә юк, түгел шулай бит инде. Буялмаган, шушы кара такта дип әйтик инде. Кара бүрәнә, размерлары иләрнең бөтенесендә бер чама бер төрле, шулай бит инде. Анда зур иләр юк ул вакытта. Ягъни кеше бер төрле яши. Шуңа күрә кай кешегә кемгә килеп керсәң дә, бөтенесендә бер төрлерәк әйберләр иде. Ләкин хәзер инде мөмкинчелек бар, шулай. Монсының капкасы мондый, тимер, монсының капкасы бизәкле, монсыныкы буялган, монсыныкы тегеләр эшләп киткән кайтарган, шулай бит инде. Монсының таш имысының бүрәнә имысыныкы 10-га 10, монсыныкы 20-га 20, монсының 2 этаж, монсыныкы 3 этаж. Хәзер менә шулай итеп үзгәреп китте, шулай. Ишек алдына килеп керсәң дә, кемдә таш җәелгән, кемдә үлән үсә, кемдә брусчатка, кемнең ишек алдында машина тора, кемнекендә тавыклар йөри, һәм кемнекендә нәрсә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, кеше кешедән хәзер көнләшә башлады. Хисетләнә башлады. Карый да шулай бит, тормыш моныкы булай икән ди. Шуңа күрә үзенең күңелен төшермәс өчен ул кунакка кирип тормый. Шулай бит. Керсә кызыгып чыга, керсә күреп чыга, йоклый алмаяннан соң, күрмәвең хәерлерәк.
Белмәсәң хәерлерәк, шулай бит. Ишетеп кенә белү әле ул әллә чын, әллә юк дигән шикелле үзең күреп чыксаң инде, монда инде шулай бит йоклый алмаска мөмкинсең. Менә бу да, мөхтәрәм кардәшләр, сәбәп булып тора. Хәтта туганнар да үзара шуның аркасында аралашмыйлар. Менә шуның аркасында бер-берсенә йөрмәскә мөмкиннәр. Шуның өчен дә хәсәтлек, көнчелек, мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә көннән-көн чәчәк ата дип мин аны әйтер идем. Инде Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, көнчелек, хәсәтлек турында шулай бит. Хәсәтлекнең төрле өлкәләре бар иткәнебезчә. Бар кеше малына кысылуда, ләкин бар тагын бер кызыклы шундый нәрсә, хәсәтлеккә кергәндә. Аллаһ Тәгалә әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим, «Вадда кафирун мин ахлил китаби ла ярдунакум мин баъди иманикум куффаран хасада мин гинди анфусихим». Китап әһелләре ди, ягъни моңа керә инде безнең яһүдләр, христианнар китап әһелләренә керәләр. Аларның теләкләре бар шундый ди, сездән көнләшеп, ягъни мөселманнардан көнләшеп, сезне диннән чыгарырга телиләр ди. Мөхтәрәм кардәшләр, мондый үзгәрешне, шулай бит инде, русча әйтсәк, сюжетный поворотны без бәлки көтмәгәнбездер дә. Без уйлыйбыз, мәсәлән, мөселманнарны яратмыйлар. Гомумән яратмыйлар. Безгә дошман итеп карыйлар. Фәлән тегән шулай бит инде, безгә теге дөрес түгел дип карыйлар, ләкин араларында бар көнләшеп караучылар. Ислам диненә карап, элек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям вакытында беренче булып аны яһүдләр көнләшеп караганнар. Чөнки алар әйткән, ул пәйгамбәр булырга тиеш безнең арабыздан, гарәпләрдән түгел. Шуңа күрә көнләшү аркасында алар ислам динен кабул итмәделәр. Безгә мондый пәйгамбәр кирәк түгел, алар арасыннан пәйгамбәр кирәк түгел. Әгәр пәйгамбәр яһүд булса, менә монда инде кабул итәр идек диләр. Шуңа күрә аларның эшләгән явызлыклары ул вакытта ул көнчелеккә, хәсәтлеккә нигезләнгән була. Ислам динен шунлап та карап карасак, шулай бит дин буларак, ислам динендә бик тә матур кануннар бар. Бик тә ислам диненең шулай бит матур яклары бар. Көнләшмәслек түгел. Әле бер көнне бер урыс кешесе белән сөйләшеп торганда да, аның хатыны мөселман түгел, шулай бит инде, урыс кешесе булгач, ул әйтә, сезнең татарларның хатыннары әйбәт ди. Тугры ди. Утыр дисәң утыра ди, өйдә утыр дисәң шулай бит өйдә утыра ди. Моны эшлә дисәң эшли ди. Тугры ди. Ягъни алар гаилә өчен ди. Ир өчен ди, шулай бит. Ул аның хатыны төнлә чыгып китте дә кайтмады. Ул аны эзләргә чыгып китеп, чит кенә суй үтермәделәр. Төнлә шул хатынны эзләп йөреп инде. Шуңа күрә әйтә, сезнең хатыныгыз ди, сезнең хатыннар әйбәт ди. Минем бар татар хатыны ди. Бер тырып алган ахырсы инде ул бер татар хатыны белән шулай. Мәктәп иленеп тордымы соң дигәнем, юк ди, булай гына тордым. Сез шулай торып, әле шундый татар белән торса да, ул аны мактый шулай бит инде. Сезнең татар хатыннары әйбәт ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, мөселманнарның кызыга торган җирләре бар. Ләкин көнчелек аркасында ислам диненә ул кешеләр керә алмыйлар. Алар көнләшәләр үзләре, ләкин шушы көнчелек үк аларга хамачаулый керергә. Әмма син шушы көнчелекне битерсәң, үзең ислам диненә керәсең дә, битте мөселман буласың шулай. Син дә шулар исәбеннән буласың. Көнләшәсе юк бу очракта. Ләкин көнләшәләр ни сәбәпледер, мәсәлән, синең иртәрәк дингә килгәнеңгә, я булмаса анда алар арасыннан, алар милләтеннән булмаганга шулай бит инде диннең, я булмаса шушы ниндидер алдарак киткән булырга мөмкин, шулай бит ниндидер халык, шул ук дин аркасында. Менә шулай итеп көнләшү кай вакытта шулай бит хамачаулы икән дингә керергә дә. Һәм диннәр арасында дошманлык барлыкка килә көнләшү аркасында. Көнләшү аркасында шулай. Кайбер муллалар да поплардан көнләшәдер, шулай бит инде, матур яши булар дип, бай яшиләр дип. Шулай бит инде. Анда нинди генә машиналарда җырмыйлар, алар нинди генә йортлары юк аларның. Муллалар әле аларны узып китә алмадылар. Бәлки муллалар да поплардан көнләшәдер, шулай бит, аларның ничек яшәгәннәренә карап. Алар да көнләшәдер, шулай бит. Мөселманнарга карап, булар кара нинди гыйбадәттә эчмиләр бит булар дип, динне каты ничек тоталар булар дип, шулай бит. Бәлки алар да көнләшәләрдер, валлаһу агалам. Әмма диннәр арасында да көнчелек бар икән, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә безгә шуны әйтә. Шулай ук көнчелекнең әйткәнебезчә
безнең теге көнкүрештәге булган бер тере, ул да булса Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әм яхсудун ан-наса ала ма атахумуллаһу мин фадли. Аллаһ Тәгалә биргән әйбердән көнләшәләр ди кайбер кешеләр ди. Аллаһ Тәгалә биргән әйбердән көнләшәләр. Ягъни көнкүрештә белгәнебезчә Аллаһ Тәгалә һәрбер кешенең дә хәлен төрлечә яраткан. Мәсәлән, кемнеңдер әйберләре, маллары күбрәк, шулай бит инде. Кемнеңдер матуррак кеше булырга мөмкин. Кемнеңдер хатыны матуррак булырга мөмкин. Шулай бит инде. Кемнеңдер ире уңган булырга мөмкин. Я булмаса, бу кешенең бөтен әйбере бар, но эчә. Бу кешенең инде күп әйбере бәлки юктыр да, ләкин ул эчми, шулай бит. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кешене, төрле кешеләрне төрлечә яраткан. Һәм һәрбер кешенең дә үзенең үзенчәлеге бар. Бөтен кеше бер тигез түгел, һәм бөтен кеше дә бөтен әйбергә ия була алмый. Ләкин шушы үзеңдә булмаган әйбергә гел күз төшә. Һәм карап, син кызыгып, менә шуны үзеңдә булдырасың килә, көнчелек тудырасың. Ләкин Аллаһ Тәгалә әйтә: бу әйберләрне мин бирдем ди. Мин бирдем бу әйберләрне. Ягъни мин проблема ди. Ул кеше түгел, мин монда проблема чыгардым ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Мин шулай теләдем ди, моңа моны бирергә, моңа моны бирергә. Димәк, әгәр дә сорауларыгыз булса, ул сорауларны миңа бирегез ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгаләгә инде сорау биреп булмый шулай. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук без белгәнебезчә, Аллаһ Тәгалә димәк, һәрбер кешегә үзенчәлекле бер әйбер биргән икән, димәк, аның кадерен белергә кирәк. Һәм үзеңдәге шушы әйбергә шөкр кылырга кирәк. Аны урамдагы кай вакытта бомышлардан да сорыйлар. Сезгә мондай тормыш ошыймы диләр. Ошый. Ошый. Аларга әйтәсең, әйдә мин сиңа паспорт ясап бирәм, эшкә керерсең, квартира снимайтерсың, ата нәрсәгә? Нәрсәгә? Шулай бит. Ошый. Бүген монда, иртәгә тегендә. Менә бүген ул монда яшәп чыкты, шулай налог түлесе юк, бернинди җаваплылык юк аңа. Кешеләр аңа якын килмиләр, бәйләнмиләр, чөнки кичерканалар. Ошый. Шамаса шулай бит. Күбесе менә буларның психологик яктан шушы тормышка алар бәйләнгән. Һәм шуның эчендә кайберәүләр, мәсәлән, көнче кеше аларга да кызыгып карарга мөмкин. Бу ирекле кешеләр. Бу ирекле кешеләр дип кызыгып карарга мөмкин аларга да. Һәрбер кешенең үзенең мактанып әйтерлек, менә миңа минем шушындый әйберем бар дип әйтерлек, шулай бит әйберләре бар. Шуңа күрә дә көнләшәм дисәң, әлбәттә һәрбер кешедән көнләшергә була. Әмма шөкр кылсаң, Аллаһ Тәгаләгә шулай бит рәхмәтеңне белдерсәң, синең үзеңдә дә җитәрлек булган әйберең. Һәрбер кешенең үз үзенчәлеге һәм синнән дә көнләшеп караучылар бар, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә тигез итеп биргән, ләкин бер үк әйберне түгел, төрле кешегә төрле әйберне биргән. Һәм шушы әйбер сиңа ярый икәнен аңлап китәргә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Дабба илейкум даул умами каблакум." Сезгә элеккеге кавымнарның авырулары килер ди. Нинди авырулар? Әл-хасад. Көнчелек килер сезгә ди. Әл-бугда һәм бер-береңне сия алмау, күрә алмау килер ди. Явызлык килер. Вәл-багъдау хия ал-халиқату халиқату ад-дин ла халиқату аш-шагъри. Шушы бер-береңне күрә алмау, симәү, бу ди кисүче булыр ди. Чәч кискән кебек, шулай бит ник кисүче булыр ди. Нәрсә кисер ди? Ул кисмәс чәчне ди, ул кисер динне ди. Үзара бер-береңне күрә алмау, симәү, яратмау, бу динне кисер ди. Менә монда, мөхтәрәм кардәшләр, безгә бик тә дикъкатле булырга кирәк. Бүгенге көндә кайбер мөселманнар башка мөселманнарны яратмыйлар. Бар ул бездә. Берәр нәрсә күрсәк мөселман кешесендә, шундук тәнкыйть белән карыйбыз. Бәйләнергә, ачуланырга кирәк. Андый нәрсә бар бездә. Бер мөселман кешесен күрдек икән, эт кебек ябышырга тырабыз. Ләкин, мөхтәрәм кардәшләр, яраткан кешеңгә син эт кебек ябышасыңмы? Син яраткан кешегә бит эт кебек ябышмыйсың. Яраткан кешегә син бөтен нәрсәне гафу итәсең. Менә нишләп башта өйләнешкән вакытта егет белән кыз мәсәлән матур торалар.
1 елдан соң сугыша башлыйлар. Нишләп? Чөнки алар бер-берсен яраталар өйләнешкән вакытта. Һәм алар күз йомалар. Бер-берсенең ашырга пешерә белмәвенә дә, сүгенүенә дә кай вакытта шулай бит. Бүләк бирмәвенә дә, анда иртә белән урын җиренә чәй, кофе алып килмәүгә дә шулай бит күз йомалар алар. Әле алай гына түгел, бер-берсенә ярарга тырышалар. Ләкин 1 елдан соң мәхәббәт беткәннән соң, ярату беткәннән соң шулай бит, бөтен кимчелекләрен дә күрә башлыйлар, сугыша башлыйлар, талаша башлыйлар. Мөхтәрәм кардәшләр, менә мөселманнар арасында сөю, ярату булмау сәбәпле бер-береңгә эт кебек ябышырга тыралар. Берәр кимчелек, бер сүз ишетеп алды икән, дөрес булмаган сүзне. Шундук ябыша да тетеп ата ул аны. Шулай. Әле безнең менә инде группада да мин тәнкыйтьләп әйтәсем килми, бер мисал гына китерәсем килә. Эрдоган бер сүз сөйләде шулай бит инде. Беләбез хәзер теге Айя Софияны, мәчетне безгә инде кайтардылар. Мөселманнарга кайтардылар. Ул хәзер мәчет булачак, музей түгел. Ул сөйләде матур сүзләр, шулай бит инде. Сөйләде Мөхәммәд Фатихның сүзләрен сөйләде. Сөйләп бетергәчтен бер җегет әйтә, моның сакалы кая соң Эрдоганның. Шулай. Иң беренче шушы сүзләрдән соң булган синең туган бер тәэсир шулай бит сиңа, сакалы кая соң моның. Син аның сүзенә игътибар итмәдең шулай бит. Әлхәмдүлиллә, Аллаһу әкбәр. Дип әйтәсе урынга шулай бит. Аллаһ Тәгалә зурласын бу кешене дип әйтәсе урынга, мөселманнарның мәнфәгатен кайгырткан өчен. Туристлар ыштансыз йөри торган бинадан мәчет ясаган өчен шулай бит инде. Аллаһның рәхмәте булсын, курыкмады, бөтен дөньядан курыкмады бит ул. Һәрбер илдә аңа каршы чыктылар. Моны эшләмә, моны эшләмә, моны эшләмә. Ул әйтте, мин ди аларның берсен дә тыңламыйм ди. Аңа американецлар да әйтәләр, Россия да әйтә шулай бит, кирәк түгел ди. Поплар да әйтә, кайбер муллалар да әйтә, кирәк түгел ди, эшләмә моны ди. Иң беренче шулай бит тәнкыйть, кая соң моның сакалы. Менә бүген без шундый хәлдә, мөхтәрәм кардәшләр. Чөнки арада симәү, күрә алмау бар мөселман кешесен. Яратмыйсың, яратып карамыйсың син аңа. Сиңа аның берәр кимчелеген табарга кирәк, бәйләнергә кирәк. Тизрәк бәйләнергә, кытыртырга кирәк, чыгырыннан чыгарырга кирәк бу мөселманнарны, мөселман кешесен. Аңа бәйләнеп. Инде теге мөселман кешесе психлана башлагач, ачуы чыкканнан соң, мөселманнар алай эшләргә тиеш түгел дип тагын бер кисәтү ясарга кирәк. Менә мөселманнарның бүген үзара менә шулай мөнәсәбәтләре дип әйтәсем килә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям бу булачак ди һәм бу бар безнең арабызда. Һәм шулай ук менә бу явызлык, ачулык шулай бит инде көнчелеккә дә китерә торган әйберләр. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ Тәгалә белән ант итәм ди, сез бер-берегезне яратмыйча иман китермәячәксез ди. Сезнең иманыгыз дөрес булмаячак, бер-берегезне яратмыйча. Яраткан кешегә син кимчелегенә күз йомасың. Аңа ярдәм итәсең. Аңа яхшылык кылырга тырышасың. Ул сине рәнҗетсә, үпкәләтсә дә, аны бик тиз арада гафу итәсең. Һәм әлбәттә инде аның берәр малы булса, көнләшмисең, нәрсә дисең? Малы артсын дисең. Малы артсын дисең. Мәсәлән, үзеңнең әтиең яки әниең яхшы яшәүдән көнләшергә буламы? Акыллы кеше бит инде көнләшми. Бер туганың ярар инде. Акыллы кеше бит инде көнләшми, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бер-берегезне яратмыйча иман китермәссез ди. Бер-берегезне яратыр өчен өйрәтимме бер усул ди. Сәлам таратыгыз үзара ди. Ягъни сәлам бирегез бер-берегезгә. Ассаламу алейкум дип ешрак исәнләшегез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кыямәт көне алдыннан кешеләр белгән кешеләре белән генә исәнләшә башлар. Белмәгән кешегә сәлам бирмәсләр ди. Мөселманнар шулай бит, алар бер-берсен белсәләр дә, белмәсәләр дә сәлам бирергә тиеш бер-берсенә. Ассаламу алейкум дип сәлам бирергә тиеш. Бу бер-беренең арасында мәхәббәт яратуны арттыра торган әйбер. Мөхтәрәм кардәшләр. Сәлам бирмәү һәм сәламның кимүе, димәк шушы кешеләрнең күңелләрендә ачу, көнчелек, явызлык бар икәнен күрсәтә торган бер гамәл. Инде иншаллаһ рус телендә дә сөйләп китәрбез. А'уду биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами
хотим еще раз затронуть тему про зависть. Дело в том, что зависть сейчас в современном мире настолько укоренилась, что является уже похвальным качеством. Потому как развивается мир из-за зависти. Бизнесмены развиваются из-за зависти. Смотрят на кого-то, да, и пытаются обогнать. Но обогнать не в хорошем смысле, как говорил Суворов, да? Суворов говорил, найдите себе кумира, пытайтесь его догнать, а потом обогнать. Это саморазвитие. А здесь идет именно зависть. То есть ты видишь, ты хочешь его обогнать именно на зло. На зло, чтобы быть лучше, чем он, или богаче, чем он, и так далее. Зависть есть, к сожалению, и в отношениях людей, и в семейных отношениях. И в семейных отношениях зависть является главной причиной ссоры. Потому что 5 детей, например. Ну, естественно, они все одинаково жить не могут. Кто-то из них пробился повыше, получше живет. Но те, конечно же, думают, что так не должно было быть. Особенно если младший булдара, как говорится, да? У младшего получается, а старший немножко отстал. Он говорит, ну вот это же неправильно. Правильно? Я старший. У меня сначала должно быть все получиться. Я должен лучше всех жить. Если младший пробивается, значит он должен все мне отдавать. Вот такая мысль. Из-за этого получается зависть. Вот, дорогие друзья, конечно, это лишь один маленький пример. Но зависть, к сожалению, губит многих из нас. И бизнесменов, и политиков, и даже хазратов, ученых. Потому что Пророк ﷺ сказал, что когда он сказал, почему кто в рай не войдет, говорит, ученый-завистник. Ученые, знаете, как друг другу завидуют? Очень страшно. Иногда даже ученых собрать в одном месте очень тяжело. Да? И то же самое это относится и к интеллигенции, и писателям, к артистам и так далее. Потому что любой артист думает, что он лучше всех, что его недооценили. Да, так скажем. Любой артист так думает. Любой писатель так думает, что его недооценили. Да, бывают иногда несправедливые вещи. Например, когда раздают премии какие-то, действительно дают иногда бездарно. Но это здесь объективный взгляд бывает, а бывает просто зависть. Просто завидуют. И поэтому тяжело с такими людьми потом наладить контакт и что-то строить общее. И они на фоне этой зависти друг другу начинают строить козни. Даже какие-то сплетни распускать. Даже слухи какие-то неправильно распускать, клевету, да? И так далее и тому подобное. Просто на фоне зависти. Без каких-либо даже объективных причин. И, к сожалению, конечно же, нас, татар, зависть, она не обошла стороной. Я уже много раз рассказывал, да, даже вот себе можете представить, когда даже вот, например, Казанское ханство пало, когда воевало, рядом с Казанским ханством сплошь и рядом были мусульманские ханства. Другие, даже мало того, что мусульманские, они еще татарские тоже были ханства. Те же крымские ханства, Ногайское, Астраханское, да, потому что они потом только пали. Когда на Казань напали, тогда сибирское ханство было. Но что случилось, то, что случилось. Да, Казанское ханство должно было пасть, если вы хотите мое мнение узнать. Оно потому что изнутри уже разлагалось, сгнило. Это известный факт в истории. Это само по себе просто ничто не падает. Когда фундамент расшатан, вот тогда уже действительно здание разрушается. Но тем не менее рядом, кто были, они ведь тоже не помогали. И это было из-за зависти. Они завидовали друг другу, соперничали, пытались обогнать друг друга в богатстве, там, в хвастовстве. И вот результат, дорогие друзья. То же самое случилось и с русскими князьями, когда они из-за зависти друг друга убивали, воевали. Все было плохо. Но когда в один момент они объединились, образовалось русское государство. Когда они перестали друг с другом воевать, образовалось одно государство. Вот это мешает, дорогие друзья, действительно и нашему народу, и мусульманам в наше время. Поэтому Пророк ﷺ сказал: «Саюсибу уммати
да аль-умами. Мою умму постигнет то, что постигло народы, которые жили до нас. И спросили: я Расуль Аллах, что у них была за болезнь? Пророк саллаллаху алейхи сказал: аль-ашар. Заносчивость. Заносчивость, да. Валь-батр. Высокомерие. Ват-такафюр. Гонка, накопление богатства, этих благ земных. Ват-танафизу фид дунья. Соперничество в этом мире. Стараться обогнать друг друга. Соперничество. Ват-табагуду. Злоба взаимная. Ват-тахасуду. Взаимная зависть. Хатталь-багью. Даже, говорит, несправедливость. Фуммаль харач. А потом, говорит, уже убийство. Вот из-за этих чувств наступает несправедливость, а потом наступают убийства. Если вы скажете, почему мусульмане убивают друг друга, и почему в какой-то там мусульманской стране происходят убийства, вот здесь в 2 строках все объяснено. Почему? Очень просто. Не надо, если вас просят, никогда уже не теряйтесь и просто скажите. Потому что пророк саллаллаху алейхи сказал: между мусульманами будет заносчивость, высокомерие, гонка с богатством, соперничество, зависть, ненависть. И вот это все приводит к этому результату. Народы страдали этим до нас. Этим страдали персы, проиграли. Этим страдали византийцы, проиграли. У них между собой было то же самое. Великие народы этим страдали. Этим страдали и фараоны, и вавилонцы этим страдали. И поэтому, дорогие друзья, если мы будем этим страдать, нас ожидает такая же участь. Хотя, вроде бы, какая-то невинность. Завидовать друг другу. Ну что в этом такого? Завидовать друг другу. В деревнях, например, татарской деревни из-за зависти процветают. Они процветают из-за зависти, а не из-за того, что татары очень работать хотят. Ну что это за ерунда? Неужели мы генетически другой народ? Мы такие же лентяи, как и все. Мы тоже не хотим работать, мы тоже хотим побольше отдыхать. Но нельзя отдыхать, пока сосед работает. Пока соседа дом больше, ворота красивее, да, забор покрепче и выше, тебе не отдыхать. Всю жизнь тебя устраивали камни у тебя во дворе, которые у тебя дед положил. Своими руками положил, они всю жизнь тебя устраивали. Но нет, сосед брусчатку постелил. Надо эти камни вырвать оттуда, да, и постелить брусчатку. Она еще трескается. Это брусчатка. Потом ты ходишь и переживаешь, что у тебя брусчатка треснутая. Дорогие друзья, это, к сожалению, наша реальность. Наша реальность. И бизнесмены даже из-за зависти друг другу начинают делать пакости всякие. Это все происходит из-за зависти. Вы понимаете, даже из-за зависти вот в мусульманской среде, даже в исламской среде, бывают неприятности. Какой-то хазрят про какого-то хазрята может слухи пускать из-за зависти, из-за злобы. А если какие-то кафе между собой уже мусульманские делят рынок, говорят, у них не халяль, нет, у них не халяль. Вот так вот. Мы знаем, были даже скандалы с никахами. Алейкум салям. Когда, например, в одной мечети проводят никахи, то они ругают другую мечеть. Там плохо, там неправильно, да? Давайте здесь, у нас вот и так далее. Потому что это рынок своего рода. Но от этого кто страдает? От этого страдает ислам. Потому что про никахи будут говорить. Ну какой это священный какой-то обряд, да? Какой это такой чистый обряд? Там просто пилят деньги, люди скажут. И уже таких статей было много. Про Кул-Шариф писали, да, вот они там деньги делят, никахи читают. Там прескуранты объявляли. Было много таких вещей. И в основном же это потом про
ислам будут плохо говорить. Ну что, говорит, это уже? Они, говорит, просто там деньги делят. И все. Но этого можно было обойтись без этого, если не было бы зависти и не было бы вот этой клеветы, сплетен, слухов на основе зависти. Поэтому, дорогие друзья, основное в исламе – это, конечно же, взаимолюбовь. Да, если твой брат мусульманин более успешный, более удачливый, альхамдулилля, делай за него дуа. Не надо завидовать, наоборот, делать надо дуа. Хоть кто-то, какой-то мусульманин живет хорошо. Иногда мне говорят, вот такой-то татарин обокрал, там миллиардером стал. Ну, в какой бы ты маджлис ни пошел, рассказывают, вот такой-то чиновник, такой-то татарин там, да, обокрал, там миллиарды, на жену записано, на кого-то записано там и так далее. Я говорю, давайте объективно рассуждать. Почему вы это говорите, вот эти слова? У вас сердце болит за несправедливость? Нет. Зависть вас играет. Просто зависть. Почему? Вы думаете, если сейчас вот эти деньги взять, например, миллиард у какого-то татарина, вы думаете, эти деньги вам будут раздавать, что ли? Вот постучат вам в дверь и скажут, возьмите, пожалуйста, вам ваше полагается, вот 5 миллионов ваша доля. Будут раздавать вам, что ли, эти деньги? Народу, что ли, они достанутся? Нет. Я говорю, хоть пускай из стольки миллионов татар хотя бы один татарин хорошо будет жить. Я говорю, хотя бы вот один пускай будет жить хорошо. Все равно эти деньги нам не достанутся. В любом случае. Да, я понимаю, это звучит наивно, но я говорю про чувства здесь, в сердце. Если ты борешься с несправедливостью, это хорошо. Но если у тебя просто зависть, это неприемлемо. Если ты просто завидуешь, это неприемлемо. Вот так и происходит, дорогие друзья. Поэтому, если да, какой-то там мусульманин живет хорошо, альхамдулилля. Альхамдулилля, это Аллах Тааля, значит, позволил ему. Тебе не позволил. Но тебе Аллах Тааля дал что-то другое. Поищи. У тебя есть то, чего нет у других, и почему тебе завидуют многие люди. Может быть, у тебя нет беспокойства. Знаете, богатые люди очень завидуют бедным. Я вам секрет открою. Почему? Потому что они говорят, у бедных нет проблем. Они, говорят, сходили на работу, пришли, спокойно спят. У нас, говорят, такого нет. Вот богатые люди, честно, уже сколько раз слышу, да, они вот так вот говорят, они нам завидуют. Но почему-то нам все свои богатства не отдают. Да? Они говорят, вы хорошо живете, заберите все, да? А мы будем жить, как вы. Но почему-то так не происходит. Но пока еще не созрели. Надо подождать немножко, да? Пока еще не созрели. Дорогие друзья, пророк саллаллаху алейхи говорит, что в сердце мусульманина не могут быть две вещи. Зависть и вера. Зависть и вера в одно сердце не помещаются. Если есть зависть, значит там нет веры. У тебя вера, у тебя нет довольства такдиром, с предопределением. У тебя нет довольства Аллахом, Его распределением у тебя нет довольства. Значит, у тебя нет веры. Значит, в одном сердце не могут сочетаться две вещи. Зависть и вера, говорит пророк, саллаллаху алейхи вассалям. К чему приводит зависть? Просто некоторые вещи. Зависть приводит к убийству, потому что к убийству впервые в мире привела именно зависть. Хабиль убил Хабиля из-за зависти. Зависть приводит к депрессии, потому что тот, кто завидует, он постоянно сам себя съедает этим. Он переживает. Он переживает, что он хуже там, у него этого нет там и так далее. И он сам переживает, сам себя съедает. Третье – соперничество из-за зависти в жизни. Бывает так вот, например, из-за зависти соперничество бывает, и жизнь усложняется. Каким образом? Ну, те же вот избитые ворота в деревне. Например, все ставят такие ворота, завидуют друг другу. А у третьего человека нет денег на такие ворота. Но если он поставит похуже, люди будут смеяться, и у него, соответственно, тоже есть зависть. Поэтому он уже вынужден брать деньги в долг, в кредит там и так далее, чтобы вот это сделать. То есть жизнь усложняется.
Даже маджлисы сейчас, вот когда устраивают, люди говорят, я не могу устроить как тот человек, поэтому я вообще не буду устраивать. Но зачем? Тут же никто не соперничает. Ты сделай поменьше еды поставь. Еды поставь поменьше. Можешь вообще только хлеб поставить, соль поставить. Ну это же уже посильно же можно, правильно? И чай можно сделать. Ну хазряту, конечно, садака побольше нужно дать, раз сэкономил на продуктах. Правильно? Когда один больной приходит к врачу и начинает доставать из сумки колбасу, там, да, всякую еду, врач говорит, больной, прекратите тратить мои деньги. Да? Деньгами, говорит, да, что ты мне принес? Иногда я тоже прихожу, на стол смотрю, как же они, говорю, потратили мои деньги, а? На этот стол, да? Иногда думаешь, вот так. Ну, шанса шаналар инде. Шучу, конечно, но можно по-скромному сделать. Сейчас такого нет, чтобы люди голодали. Еды сейчас остается очень много. В основном еда сейчас ставится как раз из-за соперничества. Вот и появляются такие вот ненужные соперничества и усложнения в жизни, а в обычаях даже. Сжигает благие дела. Пророк ﷺ сказал, что зависть сжигает благие дела. То есть ты сделаешь хорошие дела, а из-за зависти они пропадают. Из-за зависти, мы сказали, даже ученые войдут в ад, потому что завидуют друг друга. Из-за зависти друг к другу, по отношению друг к другу, совершаются подлости. И зависть мешает помогать друг другу и уважать людей. Из-за зависти ты не можешь уже помогать какому-то человеку. Ты бы хотел ему помочь, ну завидуешь ему, например. И не желаешь, чтобы у него становилось лучше что-то. И из-за зависти тебя самого же не уважают. Они видят же, что ты человек завистливый. Это всегда выходит наружу. Наше лицо, наши глаза, наши эмоции, наши слова, они всегда несут какой-то подтекст, если обратить внимание. Когда, например, человеку что-то показал, ты, например, всегда надо смотреть на его реакцию. Всегда. Как он себя поведет. Первая его реакция, она всегда неподдельная. Если он увидел, что ты купил новую машину, говорит, о, салям алейкум, брат, поздравляю, машаллах, вообще я всегда хотел, чтобы у тебя была такая машина, я все время за тебя переживал и дуга делал. Ага, все, значит, молодец, да? А если он увидел машину так? Машаллах. Да, потом из себя вырывает, да? Да. И все. А еще потом может спросить, откуда ты деньги берешь, например, да? На все это. Бывает это. Вот первая реакция, она все сразу же видно уже человек. Вот поэтому, естественно, такого человека уже перестают уважать. Потому что открытого, доброжелательного человека всегда любят и уважают. Опять-таки, вот возвращаясь к богатым людям, да, у них какая проблема? У них есть богатство, но показать это некому. Им нужен искренний человек, который придет и похвалит их за это. Поэтому, когда я, например, прихожу к каким-нибудь людям, ну, которые живут лучше, чем я, например, там, да, или еще там большинство людей, они же всегда показывают свои вещи, коллекции какие-то показывают, да, там какие-то строения показывают, там, как они там, не знаю, какие у них деревья растут там везде, да, и так далее, показывают. И они ждут чего? Они ждут искренней твоей радости, восхищения. Вот если ты будешь искренне радоваться, восхищаться, то ты будешь вхож в их компанию, в их дом. А если ты даже не обратишь внимания, скажешь, да, это я уже видел, это вот у того есть. Да, сейчас многие так делают. Ну все, тебя больше не позовут. Тебя больше не позовут, дорогие друзья. Это тренинг, я вас сейчас учу. Да, как вообще обращаться. Да, поэтому даже если вы это где-то видели уже, даже если у вас это дома стоит, вы должны сказать, похвалить, да. Машаллах, прекрасно, вообще, я в жизни такого не пробовал там. И так далее. Вот это, дорогие друзья, таких людей любят и уважают. Это элементарно, то есть между собой даже так. Поэтому зависть – это губительное чувство. У мусульманина зависти быть не должно, особенно к другому брату-мусульманину. Иншаллах, если мы от этого избавимся, мы сами даже увидим, насколько быстро у нас в гору пойдут дела. Наша религия будет развиваться быстрее, гораздо быстрее, чем она сейчас развивается. Ва акулю каули хада.
وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين، إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.